Xayrli erta, hurmatli televizor qarovchilar. Efirda yangiliklar, studiyada Oniya G'ibadulina, bizning bugungi chiqarilishda. Iginshining turishlig'i qirlaridan ko'rina. Oznaqa rayonida endi traditsiyaga kirgan sobanchilar yarışı o'zdi. Eng usta iginshilar kimlar olar? Tuzuklantiruv qachon tamomlanadi? Tuban kamidagi Olmash sport o'zagi 70% ga azir zamoncha kompleks to'lisincha yangitiladi. Boshqalabız BRICS o'yinlarini әзерләнә. Xalqaro yarışlar açılığa 10 kun qala jinotarlar 7 sport turi bo'yicha finalga biletlarni olib bitirgan indi. Шығарылышыбызны hava тұрышынан башлайбыз. Бүгін 4 июньде Татарстанда язучан bulutlı hava 31 градусқа қадар ісілік күтілі. Күндіз урыны білән ешін, қысқа вақытлы яңғыр болырға мүмкін. Біз яу ихтимал, жел күн батыштан ешін вақытында күшейушен. Магнит қыры тұтырықсыз урманларда яңғын қорқынышы сақлана. Ознақа районында инде 10 еллар буе сабанчылар ярышы үткәрелеп килә. Быел да ул зур оешканлык белән узды. Районның һөнәри осталык буенча үткәрелгән сабанчылар ярышында 13 механизатор катнашты. Тулырак киләсе язмада. Союз агро şirkәте кырларында узган район ярышында иң тәҗрибәле 13 механизатор катнашты һәм үз тәҗрибәләрен, осталыкларын күрсәттеләр. Район башлыгы Марсель Шайдуллин инде матур традицияга әверелгән кыр батырлары конкурсында катнашучыларны сәламләп һәм рәхмәт сүзләре белән сабанчылар бәйгесен ачты. Монда иң алдынгы, иң яхшы механизаторларыбыз килгән шушы бәйгегә. Bizning җитәкчеләребез, фермерларыбыз, ветераннарыбыз гомер буе эшләгән, килгән шуңа күрә ул традицияләрне без дәвам итәбез. Ул бик кирәк. Бүгенге көндә үзебезнең механизаторларыбыз өчен кирәк. Алар аны көтәләр, көтеп алалар, әзерләнәләр, техникасын әзерлиләр, шулай ук сабаннарын әзерлиләр. Алар инде иртәнге 4-тән 5-тән менә килеп, шушы ярышларга килгәннәр. Без бу чараларны үткәрергә тиеш. Район башлыгы тармакта узак еллар эшләгән ветераннарны, юбилейларны һәм туган көннәрен билгеләп үтүче механизаторларны котлап, җылы теләкләрен җиткерде, бүләкләр тапшырды. Сабанчылар 2 категориядә ярыштылар: сөрү һәм туфракны өстән эшкәртү буенча. Сөрү буенча инде без 25 сантиметрга планлаштырабыз. Задание куйдык һәм өстән эшкәртү буенча 18 сантиметрга. Жюри ярышларның барышын катгый бәяләп, җиңүчеләрне билгеләде. Буразналарның тигезлеген, туфрак эшкәртүдә тирәнлекне, хезмәт иминлеге таләпләрен дөрес үтәүне исәпкә алып эш итте. Ярышның төп өлеше тәмамланганнан соң механизаторлар кул көрәше, таяк һәм аркан тартышу кебек күңелле спорт ярышларында көч сынаштылар. Бәйрәмчә рух белән күңел ачып ял иттеләр. Быел игенчеләр арасында беренче урынны Союз агро җәмгыятеннән Сергей Алешин алды. Туфракны өстән эшкәртү буенча да шул ук Союз агро җәмгыятеннән җиңүче исеменә механизатор Федор Османдияров лаек булды. Хәзер район игенчеләре терлекләргә азык әзерләүгә керештеләр. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. 2024 елда пособийләр билгеләүгә кагылышлы яңалыклар турында Татарстан Республикасы Хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Илмира Зарипова матбугат конференциясендә сөйләде. 2024 елда Татарстандагы балалы гаиләләргә социаль ярдәм күрсәтү чараларына 35 миллиард сумнан артык акча каралган. Шул исәптән 19 миллиард сумнан артыгы үзебезнең төбәк бюджетыннан. Төп ярдәм чарасы бердәм пособие. 17 яшькә кадәрге балалар тәрбияләүче керемнәр яшәү минимумнан түбәнрәк һәм милек белән тәэмин ителеш дәрәҗәсе түбән булган гаиләләр ярдәм чараларына өмет итә ала. Агымдагы елга 26 миллиард сумнан артык акча каралган. Хәзерге вакытта балалы гаиләләрнең 23% түләүләр ала. Татарстан Республикасы буенча Ичке эшләр министрлыгының дәүләт автоинспекциясе юл йөрү кагыйдәләрен катгый үтәргә чакыра. Июнь аенда юлда куркынычсыз йөрү кагыйдәләрен үтәүгә багышланган чаралар үткәрелә. Патрульләр саны инде 2 тапкыр арттырылган. Масса күләм чаралар үткәрү алдыннан авыл җирлегенә аерым игътибар бирелә. Аек булмаган машина йөртүчеләргә, балалар утыргычларын кулланмаучыларга, җәяүләргә юл бирмәүчеләргә игътибар аеруча зур. Юл хәрәкәте кагыйдәләре нигезендә иминлек каешлары белән җиһазландырылган транспорт чарасында хәрәкәт иткәндә механик транспорт чарасын йөртүче һәм пассажирлар каешын электергән булырга тиеш. Кагыйдә бозган өчен 1000 сум штраф каралган. Казан белән
Чаллыда түгел, калган шәһәрләрдә дә уздырачакбыз. Әлбәттә, Казан шәһәре, Чаллы шәһәре безгә аварийность буенча да күрсәтә. Юлчылар белән юл хәрәкәтләре безнең күбрәк. Әлбәттә, Казанда статистика буенча да безнең юл хәрәкәтләре күбрәк. Казанда әлбәттә андый рейдлар булачак. Татарстан Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты утырышында депутатлар республикада мәгарифне үстерү программаларын гамәлгә ашыру, профильле әзерлек һәм укыту мәсьәләләре буенча фикер алышты. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштырыр. 6 июньдә парламентарийлар бу чакырылышта Дәүләт Советының соңгы утырышына җыела. Көн тәртибендә якынча 30 мәсьәлә. Халык тарафыннан сайланучылар узган елда республика бюджетының үтәлешен расларга, хисап палатасы хисабын тыңларга исәпли. Хөкүмәт парламентарийларга мәгарифне үстерү программалары турында сөйләр. Федераль законнар нигезендә 7-нче чакырылыш Дәүләт Советы депутатларын сайлауларны билгеләү турында карар кабул ителә. Татарстан халкын транспорт белән тәэмин итү турында парламент карарын гамәлгә ашыру. Фәрит Мөхәммәтшин министрның профильле урынбасары игътибарын муниципаль пассажир ташу сорауларына юнәлтте. Районнарда автобуслар белән хәл ителмәгән мәсьәлә кала әле. У нас есть программа сельских перевозок, более 200 маршрутов мы помогаем финансово, чтобы у нас от райцентра до населенного пункта была возможность доехать гражданину. Кроме того, 119 автобусов было направлено в 12 муниципальных в прошлом году на то, чтобы был обновлен общественный транспорт. Сессия утырышына кадәр комитетларда очрашулар узды. Халык сайланучылары үз профильләре буенча берничә мәсьәләне карады. Парламент сайлауларын билгеләү, узган ел бюджеты, мәгарифне үстерү программалары. Дәүләт төзелеше һәм җирле үзидарә комитеты президиумга утырыш көн тәртибенә 7-нче чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын сайлауларны билгеләү турында мәсьәләне кертергә тәкъдим итте. Федераль законнар һәм республика сайлау кодексы нигезендә Татарстан дәүләт хакимияте оешмаларына сайлауларда тавыш бирү көне сентябрьнең 2-нче якшәмбесе булып тора. Сайлауларны билгеләү турындагы карар тавыш бирү көненә кадәр 100 көннән дә иртәрәк һәм 90 көннән дә соңга калмыйча кабул ителергә тиеш дип ачыклык кертте комитет башлыгы Альберт Хабибуллин. С учетом вышеизложенного, комитет предлагает вынести на рассмотрение проект постановления Государственного Совета Республики Татарстан о назначении выборов депутатов Государственного Совета Республики Татарстан 7 созыва на 8 сентября 2024 года. Шулай ук комитет әгъзалары айрым муниципаль берәмлекләрнең территориялары чикләрен үзгәртү турында берничә республика закон проектында карады. Җитештерүне үстерү һәм социаль өлкәне һәр яклап финанслау 2024 елга Татарстан Республикасы бюджетының бурычлары шундый. Бюджет, салымнар һәм финанс комитеты узган елга нәтиҗә ясады. 2023 елгы закон проектлары ярдәмендә эчке төбәк продуктының үсеше якынча 3% тәшкил итә. Республикада уртача хезмәт хакы 13%-ка арткан. Утырышта укытучыларга түләүләр турында закон проектында карадылар. 1 марттан башлап сыйныф җитәкчеләре өчен өстәмә түләү 10 000 сумга артады билдерәләр. Нужно отдать должное малому, среднему и крупному бизнесу, которые, несмотря на продолжающие санкции со стороны недружественных стран, они смогли изменить логистические связи, завершить где-то или продолжать завершать импортозамещение и в целом получить развитие ряда производств, что также отразилось в целом на экономике республики. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты утырышында депутатлар республикада мәгарифне үстерү программаларын гамәлгә ашыру, профильле әзерлек һәм укыту мәсьәләләре буенча фикер алышты. Узган ел мәгариф һәм фән министрлыгы белем бирү сыйфатын күтәрүгә ярдәм итә торган 3 федераль һәм 4 республика дәүләт программасы чараларын гамәлгә ашыруда катнашкан. Нәтиҗәдә 66 авыл мәктәбенең матди техник базасын һәм мөмкинлекләре чикле балалар өчен 5 мәктәпне яңартуга, 40 белем бирү учреждениесендә цифрлы белем бирү мөхите булдырылган. Программаларны гамәлгә ашыру барышында ата-аналарга балалар тәрбияләүдә ярдәм итүче консультация үзәкләре шелтәре булдырылган. Яшелүзән районының 1-нче лицее базасында мәктәп кванториумы ачылды. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов Россия халыклары ассамблеясы рәисе Владимир Васильев белән очрашты.
Очрашуда милләт-ара мөнәсәбәтләр өлкәсендә хезмәттәшлек, милләт-ара тынычлыкны һәм татулыкны ныгыту, этномәдәни мирасны саклау буенча социаль эшчәнлектә ярдәм итү мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Республиканың дәүләт киңәшчесе, Яңарыш Республика фондының попечительләр советы рәисе Минтимер Шаймиев Владимир Васильевка Болгар һәм Зөя утрау шәһәрлеген торгызу буенча фонд тарафыннан гамәлгә ашырылган проектлар турында сөйләде. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан халыклар дуслыгы йортында Владимир Васильев белән очрашты, милли һәм миграция сәясәтен гамәлгә ашыру, республикада яшәүче халыкларның мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен, туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Түбән Камадагы Алмаш спорт үзәге 70%-ка әзер. Бу көннәрдә төзелеш эшләре барышы белән таныштылар. Заманча комплекс тулысынча яңартыла. Яңа корпуслар, ашхана, футбол кыры барлыкка килә. Төзекләндерү эшләре кайчан тамамлана соң? Бу хакта алдагы сюжетта. Алмаш спорт үзәге күзгә күренеп үзгәрә. Иске бинадан ашхана бүлмәсе генә калган. Хәзер анда медицина пункты һәм уен мәйданчыгы булачак. Башка корылмалар яңадан төзелә. Махсус ашау бүлмәсе, клуб бүлмәсе эшләнелгән, төзекләндерү эшләре башланды. Һәм инде махсус менә шушы спорт өчен инде махсус мәйданчыклар билгеләнде. Заманча комплекс ел әйләнәсе эшләячәк. Каникуллар вакытында биредә балалар ял итәчәк. Шулай ук футбол кыры, чаңгы шу һәм йөгерү өчен махсус урыннар әзерләнә. Бunda birinci şiratта инде шушы яшь спортчыларыбызга бирелә торган була. Аннан соң инде җәйге ял шулай кулланыла торган була. Һәм без менә мәктәп белән бергә ниндидер сборлар вакытында, спорт чаралары вакытында кулланып, үзебезнең балаларыбызга шул спорт үзәге итеп булдырырга ниятлибез. Элек Алмаш спорт үзәге өчен Түбән Кама нефтехим предприятиесе җаваплы иде. Хәзер объект шәһәр карамагында. Төзекләндерүдә Сибур компаниясе дә ярдәм күрсәтә. Бу максатларга 188 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Шуларның бер өлеше республика бюджетыннан. Ремонт җәй ахырына кадәр тәмамланыр дип көтелә. Альбина Вәлиева, Рафаэль Ракыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Казанда БРИКС илләре уеннары башланырга 10 көн кала җанатарлар 7 спорт төре буенча финалга билетларны алып бетергән икән инде. Спорт сөючеләр арасында бадминтон, бокс, өстәл теннисы, суга сикерү, синхрон йөзү, спорт һәм нәфис гимнастика, сату динамикасы буенча иң зур популярлык казанган. Аларның финалына барлык билетлар БРИКС илләре уеннары кысаларында сатып алынган инде. Хәзерге вакытта җанатарлар әлеге спорт төрләре буенча ярышларның ширек һәм ярым финал көннәренә билетлар ала. Җанатарларга уңайлы булсын өчен БРИКС 2024 уеннарының билет программасы буенча ел күрсәткече барлыкка килде. Анда тамашачылар өчен кирәкле бөтен мәгълүмат тупланган. Уеннарның спорт программасы, сервислар, файдалы киңәшләр. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Интернетта бар да бар дип әйтергә яратабыз. Начары да, яхшысы да. Андагы кыска һәм оста итеп язылган мәгълүмат ничек туплана? Аларның дөрестлегенә инанып буламы? Әлеге һәм башка сорауларга төгәл җавап табу өчен без бүген студиягә заманга яраклы мәгълүмат туплау белән шөгыльләнүче өр-яңа РУ-Вики интернет энциклопедиясе хезмәткәре Рөстәм Гатауллинны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Hayırlı gün Rüstem Efendi. Hayırlı gün, hamıhıl. Biz kitap kona tugul internette bilim çeşmesi boğan zamanda yaşayız bugün, değil mi? Şundan da bilim günle barta, saatler barta, elektron ensiklopediyalar bunlar da var idi. Mene siz hazır işletilen ensiklopediya onlardan nersesi bilen ayrıla hem gümmen, nerse diyen söz ol. Ruki-Viki diyen sözünün altında nerse yatağı demek çoğum sizden sayın. Rahmet harabı için Ruki-Viki değil, Ru-Viki. Ru-Viki. Görəsiz mi? Əli eytirgədə eyrənməyən biz, değil mi? Ru-Viki o yanı internet ensiklopediya, global internet ensiklopediyanın Rəsəy müxətinə başqa sıqqan Rəsəy serverlərində həm Rəsəy təqlimatına yaraşlı uyuşturulğan yanı internet ensiklopediya. Моңарчы булган энциклопедияларда һәр кем үзенең теләгән кадәр белеме белән уртаклаша аладыр, һәм шул белемне аннан ала аладыр. Менә шул принципларында сезнең бу яңа энциклопедиядә сакланачакмы? Тап шулай, бында безнең яңа интернет энциклопедиялар шулай ирекле, һәр кем үзе теләгән мәгълүматты индерә ала. Инде яңа асыш дип әйтәм, яңа юнәлеш
элекке гадәти булган гыйльми энциклопедияларда кулланылган мөхәррирләр һәм экспертлар, белгечләр, галимдар да ялы битле улар инде тикшереп мәгълүматтың сифатын һәм ысын барлыгын, дөреслеген исбатлап махсус тамга куйган. Электрон энциклопедияның төп максаты халыкка якынайту, билимне халыкка якынайту дип бирелгән баштан ук, иңелек башлаганда ук. Хәзер менә бу яңадан кайту булып саналамы? Сез әйттегез, менә галимнәрнең эшләрендә файдаланачакбыз дип, аларның нигезләнәчәкбез дип. Әллә ул яңадан һәркем үзенең мөмкин булган кадәр билимен һәм яза аламы менә бу сезнең яңа энциклопедияга? Әлбәттә, шундый ук тәгълиматта, шундый ук нигездә эшләнелә, һәркем үзе белгәнде бастырылган авторитет, абруйлы сыгынакта бастырылган мәгълүматларга нигезләнеп, шулай ук үзенең мәгълүматын интернет-энциклопедияга куя ала. Ысынлап та был интернет-энциклопедияның максаты инде халыктарның телде куллану мөхитен киңәйтү. Инде екмәткеһе өсөн мөхәррирләр яуаплы була инде. Моңарчы булган мәгълүмат күчә дип әйттегез сез, әйме? Тулысынча күчәме? Мәгълүмат гыйлем бит ул рухи байлык. Оны күпме тараткан һайын ул арта гына бара. Төп йорттан глобаль интернет-энциклопедияны Рәсәй халыктарындагы телендәге мәгълүматты без тулыгынча күчереп алдык һәм уны күчәйтү, яңарту һәм тулыландыру өстендә эшләйбез. Соңгы вакытта ялган мәгълүмат дип әйтәбез инде без, фейк дип әйткән сүзләр бар инде аның, менә бу әйберләрдән кутылу өчен эшләнәме бу сезнең яңа электрон энциклопедия, әллә икенче төрлерәк максаттан чыгыпмы? Төп максат безнең әлбәттә телде куллану мөмкинлеген киңәйтү. Һәм дә уның сифатын һәм дөреслеген гыйльми яктан нигезләнүен тәэмин итү. Хәтерем ялгышмаса, сез быел эшли башладыгыз ел башыннан, әйме? Яңа энциклопедия. Рәсәй халыктарындагы бүлектер безнең декабрьдә ачылды, ноябрьдән һуңгы көнендә безнең башкорт, татар бүлектәре, зур бүлектәр ачылды, уннан декабрь уртасында бер төркем ачылды, һәм менә апрель башында тагын бер төркем ачылды. Бүгенге көндә асык ирекле бүлектәр 19, Рәсәй рус телендәге бүлек менән бергә 20 һәм тагын Таулы Маризарның теле буенча әзерлек эшләре бар. Һәр кайсында администратор билгеләнгән булып чыга инде, әйме? Безнең бүлектәге ниләр администратор дип аталмый, алар мөхәррирләр дип атала. Әлбәттә, администратор хокуклары, уларның хокуклары киң. Рәхмәт, кулланып ишәгә язсын, телебез байлыгы тагы да артсын. Амин дип бергәләп эшләргә насыйп булсын дип әйтәбез бу чиракта. Амин дип кенә әйтергә кала, һәм эфиргә чакырганлыгыгызга рәхмәт. Исәнлектә күрешик. Исәнлектә күрешик, хавылыгыз. Яңалыклар чыгарылышын Күркәм эшләр эзеннән сәхифәсе дәвам итә. Аның чираттагы чыгарылышы татар теленә мәхәббәт турында. Күп милләтле республикабызда матур үрнәкләр җитәрлек. Киләсе репортажыбыз һәр кемне дә сокландырырлык Татьяна Надысева турында. Бу бакчаны чәчәкләр матурлап торса, кешене аның күркәм сыйфатлары бизи. Мин рус телендә дә аралашам, татар телендә дә аралашам. Яисә минем дусларым татарлар күбрәк. Әйе, сез дөрес аңладыгыз. Татар телендә матур сөйләшүче бу ханым Татьяна Надысева, милләте белән рус. Минем әтиәнием Кукмара районыннан 80нче елларда алар Татарстан Республикасының иң матур районнарының берсенә, Соба районына күченеп киләләр. Шулай итеп мин Соба районында туып үсәм. Без гаиләдә бер телдә генә сөйләштек, татар телендә. Шулай ук мәктәптә дә татар теле укытучылары миңа бик күп белем бирделәр. Мәктәптә биргән белемне, аеруча татар телен, Татьяна югары дәрәҗәдә үзләштерә. 9нчы сыйныфта мин 4нче урынга лаек булдым. Республика буенча дөрес. 10нчы сыйныфта мин 2нче урынга лаек булдым һәм 11нче сыйныфта 1нче урынга лаек булдым. Республика буенча. Мәркәзебез Казанда 2 телне яхшы белгән Татьянага киңрәк юллар ача.
16 елда мин Росреестрның телефон хезмәте үзәгенә урнаштым. Шулай итеп, Российская Федерация буенча бөтен гражданнарны хокук теркәве буенча, кадастр исәбе буенча бердәм белешмә консультация бирдем. Алар арасында татарларда бик еш очрый иде. Шулай итеп, татарларга аңлатмалар татарча бирдем. Быел Росреестр 15 еллыгын билгеләп үтә. Шуңа киләчәктә Росреестрга бик зур уңышлар теләп китәсем килә. В рамках оказания государственных услуг управлением Росреестр по Республике Татарстан Росреестр идарәсе халыкка дәүләт хезмәтләрен күрсәтү өлкәсендә гамәлдәге законнарны аңлату, милеккә хокукларны рәсмиләштерү буенча күләмле эшләр алып бара. Безнең ведомствода ике телдә дә мәгълүмат бирә алырлык шундый белгечләр булуы белән горурланабыз. Бу безнең өчен дә, гражданнар өчен дә бик мөһим. Татьяна халыкка мәгълүматны ике телдә җиткерү өлкәсендә зур эш башкара. Димәк, якын киләчәктә без Татьяна Росреестр белгече буларак студиядә көтеп калабыз. Шулай ук безнең республикабызда ике дәүләт теле, рус теле, татар теле. Минемчә, ике телне дәген белергә кирәк, икесен дәген яратырга кирәк. Иң мөһиме шул. Татьянаның күркәм гамәлләре моның белән генә шикләнми әле. Үзенең гаиләсендә дә татар теленә һәм сәнгатенә хөрмәт тәрбияли ул. Үзем дә татар телен белгәч, улыма да татар телен өйрәтәсем килде. Шуңа күрә татар теле гимназиясына бирдем. Ирегез бит инде рус милләтеннән, аның карашы ничек булды? Ирем минем бер кашанда татар теленә каршы булмады. Ул минем белән бик горурлана. Шулай ук без аның белән бергә татар җырларын тыңлыйбыз. Без аның белән бергә татар концертларын карыйбыз. Татар театрларына йөрибез. Әйдәле Окбай, өйрән син, орт аягың берлә тор. Аuma, аuma, туп-туры тор. Тез утыр, яхшы утыр. Ник газаплыйсың болай син? Мин әле бик кечкенә. Мин туганга тик 2 айлап, булар я 3 кенә. Ох, юләр мапмай. Тырыш яшьләй, зурайгач җайсыз ул. Картаеп каткач буыннар, эш белү уңайсыз ул. Ой, молодец улым, Әлфәрин. Балага үз туган телендә өйрәтергә авырсынган заманда рус кызы Татьяна безгә нинди матур үрнәк күрсәтә бит. Мин татар телен туган тел итеп хис итәм. Чөнки туганнан бирле сөйләшкәч, минем өчен ул туган тел кебек. Шуңа күрә татар теле бит ул бай, нәфис, бик матур тел. Шуңа күрә минем өчен татар тел беренче урында әлегә. И туган тел, и матур тел, әткем инкемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, и туган тел аркылы. Ана сөте, бишек җырлары, әкиятләр аша җанга сеңгән туган тел без кулланган очракта гына сакланып калачак. Нинди бай, нәфис, һәңли икән бит ул татар телебез. Башкалар да кызыгырлык. Ания Гыйбадуллина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыкларның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән имин булыгыз. Әле ярый бу дөньяда син бар, ак халатлы кешем. Йөзләр өчен, меңнәр өчен кирәк синең изге эшең. Тәнебезгә сырхау кагылмаган, сау сәламәт чакта без тәкәббер, хәтта уйламыйбыз табып синең хакта. Юкса син дә таштан яралмаган, шул ук күңел, йөрәк, ул йөрәк аша күпме әрнү үткәрергә кирәк. Үлем белән яшәү арасында калган чакта өмет, әҗәлләргә киртә, калкан булып, син басасың килеп. Синең кулда кеше гомерләре, мәрхәмәттә көчең. Тормыш утын саклаучы син җирдә. Ак халатлы, пак күңелле, җылы куллы кешем.